Башкорт милли бидәүестәре халык йырларында йырлана. Бидәүестәргә арналган биюләр бар. Ишембай калаһындагы Зәки Вәлиди исемендәге 2 Республика башкорт гимназия интернатының бию түңәрәге беләдек биюен өйрәнә. Эх, кызлар, биюбез бар, күлдәктәребез, костюмдарыбыз бар. Бидәгестер, беләдектер ула кайһылай яхшы булыр ине. Аларды кайдан алайык икән? Улар хәзер бай магазиннарда, музейларда гына шул. Әйдәгез үзебезнең мәктәп музеена барайык. Әйдәгез. Амма Нәмәшә бирегез? Безгә башкорт биюләрен бию өчен бидәүестәр итмәй. Биләүстә? Биләүстә барга кирәк инде. Әйе. Ой, кызлар, монда безнең әдәрәк бар инде ул моны. Башкорт халык бидәүестәрен бүгенге яшьтәр китаптарда, музейларда, сәхнәләрендә күреп белә. Бынан ни бары 100 еллар элек башкорт хатын-кызлары ысынлап та тәңкәле, бидәүесле, милли киемле булган. Менә бу кызлар беләдек. Кызлар киеп йөргәндер. Менә нәзик кенә көмештән эшләнгән. Булар бит иске. Иске, шу музейда кыбыт инде. Менә бу зур беләдектән, бу таш. Менә буныһы шулай алка булган. Менә турып калган. Кулдан эшләнгән алар барыгыла. Менә буныһы Килешәме? Килешә. килешәе. Буныһы көмеш кызлар. Ул нәмәкә юк. Бу алка. Алка менә анда хүрәттәре бар. Буныһы иң иске кызлар. Карагыз әле. Була һәрбере көмеш. Исән ел дип язылган анда. 1904 ел. Буныһы. Менә 1904. Беренче ел. Нинди бию бигән? Беләдек. Беләдек. Менә беләдектә кызлар шундый булган да бит ул. Ну, бер генә беләдек. Һәди Юрматы музейында булган бармы? Юк. Юкмы? Әйдә бергә барабыз. Улай булгас. Ишембай калаһының эшлеклелек үҙәгендә Юрматы этнография музее асылган. Бында башкорт халкының Юрматы ырыуы катын-кызларының бидәүестәре һаклана. Уларда йыйыусы, һаклаусы һәм халыкка күрһәтүсе хезмәткәрләр тергеҙеү, яңыртыу эштәрендә аткара. Төп гыйльми сыганактары рус этнографы Сергей Руденконың язмалары, башкорт галиме Светлана Шитованың китаптары. Добрый день, Владимир Иванович. Заходите, здравствуйте, девочки, проходите. Проходите, я рад, что вы пришли к нам. Владимир Иванович, как мы договорились, я привела к вам ансамбль народного танца нашей гимназии, девочек, и вот их руководитель Артур Римович. Они в настоящее время готовят башкирский танец, белядек, что означает браслет по-русски. И вот они очень интересуются происхождением башкирских украшений, женских украшений, естественно. Вот поэтому я привела их посмотреть ваш музей. Очень приятно. У нас есть подлинные башкирские украшения именно нашей земли Юрматы. Я вам их покажу. Проходите. Наиболее простые белязек браслеты девочки изготавливали в домашних условиях. Брали серебряную проволочку, нанизывали на нее монетки, и получался браслет. Вот 2 девичьих браслета. Сережки делались примерно таким же образом и ожерелье. То есть это полный девичий комплект. Более сложные браслеты изготавливались в ювелирных мастерских. Это наиболее сложный браслет. Вот этот браслет даже датирован 1909 года. Самые красивые кованые серебряные браслеты муж дарил любимой супруге. Она трепетно к ним относилась, берегла их. Пока мужчина полгода был на военной службе, она старалась не потерять ни один, иначе это было дурной приметой. Мусульманки очень любили кольца. Бывало на одном пальце по несколько колец. Девушки предпочитали звенящие колечки. Их должно было быть на руке не менее 4 штук. Они соединялись отдельной цепочкой с браслетом. Это украшение звенело и было наиболее любимым для девочек вашего возраста.
В связи с тем, что девушка до замужества могла показывать красоту своих волос с помощью алка, сережек. Хатын-кыздың яше, ямгыятта торган урыны элек-электән биләүстәрендә сагылган. Кызлар өчен беләдек, сулпылар еңел һәм ябай итеп кулдан эшләнгән. Кызлар беләдеге көмеш сымдан үрелгән, уга тәңкәләр беркетелгән. Алкалары ла юкартылган тәңкәләрдән эшләнгән. Безнең беләдек бию тап ошо беләдектәр өчен куелган. Беләдектәрне кызлар хаклаган, кызларны беләдектәр карак өстәрдән хаклагандар. Мына ошондай матур беләдектәр, алкалар һезнең балдактар һезнең үзегездә булса, бигрәк тә һәйбәтрәк булыр иде. Безнең беләдек бию тап мына ошо беләдектәрне тагып бәйлә торган бию. Ошо беләдектәрне тагып бер-беренә уйнатып кызлар бейгәндәр. Бер-беренә күрәткәндәр, сагыштыргандар шул беләдектәрне. Беләдектәрдән тыш безнең мына балдактар битендә шул ук сыңлап торган балдактар таккандар. Беләдек, алкалар, балдактар. Бидәүстәрһез безнең биюнең мәгънәһе юкка сыга. Һәрберебез безнең мына ошо беләдектәрне, алкаларны, балдактарны тагып биергә кирәк. Ишембай калаһының Юрматы этнография музеенда Юрматы башкортларының киемдәре, бидәүстәре, көн күреш әйберләре күрһәтелә. Уларның кайберләрен бүген күптәр танымай. Чөнки бер төрле генә сәхнә киемнәренә күз өйрәнгән. Кызлар, бүген без һезнең менән Юрматы музеенда башкорт хатын-кызларының бидәүстәре белән таныштык. Киләсәктә һез барыбер үзегезгә бидәүсекләр әзерләйсәгез, шулаймы? Уларны ентекле итеп карап, төрле каталогтардан, төрле китаптардан, дәреслектәрдән карап үзегезгә матур итеп әзерләгез. Ошо Юрматы музеена килеп, тагыла танышып сарга мөмкинчелегегез бар. Кызлар, һез беләгезме? Кияүгә сыккан кызлар кашмау кигәндәр. Уның озынлыгы баштан алып билгә тиклем булган. Мин хакал турганда беләм. Безнең Юрматы ыру кызлары селтәр белән хакалды бергә кигәндәр. Кызлар, карагыз әле минем алкаларыма. Калай матур иде. Кызлар, әйдәгез без дә ошондый көмеш алкалар эшләтеп алайык. Әйдәгез. Күп ырыулы башкорт халкының киемдәре лә, тамга биләктәре лә төрле. Әмма һәр береһе кадерле һәм тарихлы. Шәхси коллекцияларда, музейларда, китаптарда калган был кумарткалар халкыбызның бай мәдәниятен, тормышын, көнкүрешен, ирекле һәм горур булмышын сакылдыра. Егетләр, кызлар, хәзер инде әйтегез әле безгә бию өчен нимәләр кирәк? Осталык, кием, матурлык, бидәүстәр. Шулай, кызлар, биюдә сәхнә әсәре итер өчен безгә бик күп нәмә кирәк, бию белергә кирәк, аулык кирәк, кием кирәк, бидәүстәр кирәк. Һәр бер нәмә биюнең характерын күрһәтергә тиеш. Без дә шулай, Алла бирһә, яңа-яңа биюләр эшләргә, шулай матур-матур биюләр эшләргә язһын. Алла бирһә, шулай итеп эшләрбез. Дип ышанам кызларга. Яраймы? Башкорт хатын-кызларын күрүдән алда ишетәһең тиләр. Ысынлап та, көмеш тәңкәләр сыңы башкорт халыуларын озатып йөрегән. Эштә лә, уенда ла. Баш киемдәре кашмау, гәләбаш, калпакты, күкрәкте каплаган яга, хәситә, дәвәт, муйса, хакалды, өскә кигән камзул еләндәрде талир яки көмеш тәңкәләр бидәгән. Шау тәңкәнән торган бидәүстәр, сулпы, алка, һырга, беләдектәр һәр заманда ла кызларның хыялы.
Мөгъжизә менән генә һакланып калган юрматы ырыуы киемдәре һәм биләүестәре бүгенге Башкортстан мәдәниятенә, фәненә, сәнгатенә, тормышына кире кайтарыла һәм тулы хокуклы булып кулланыла.